Апа-сеңелле булып гомер кичерү иң олы бәхетләрнең берседер. Ә минем сыман бердән ике сеңелең бер-берсенә бик охшаш булган игезәкләр булуы икеләтә бәхеттер. Дип яза сезнең хөрмәткә Гөлфия Рәхимҗановна һәм Әлфия Рәхимҗановна, апагыз Наилә Рәхимҗановна гаиләсе белән. Әлеге теләкләргә кода-кодагыларыгыз да бик теләп кушылалар. Мин сеңелләрем тугач нык шатланганмын диләр. Үзем хәтерләмәсәм дә беләм, үсә төшкәч мин аларны бар җиргә үзем белән ияртеп йөртә идем. Сеңелләрем бар булуы минем өчен олы горурлык. Олыгая төшкәч без бер-беребезгә сердәшче дә, киңәшче дә булдык. Хәзер генә үз гаиләләребез, үз мәшәкатьләребез белән яшәгәнгә еш күрешеп булмый. Тик барыбер сеңелләрем белеп яшәгез, мин сезне һаман да шулай ук яратам. Алар бар туганга карата да бик игътибарлы. Барыбызны да онытмыйча, хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итеп яшиләр. Раббым, аларга тормыш иптәшләре белән мәхәббәттә, тигезлектә яшәргә насыйплар кылсын. Эшләре гел уң булып алга барсын иде. Юлларыңда бернинди киртәләр булмасын. Барында җиңеп чыгарга Аллаһ Тәгалә үзе көчләрен бирсен. Аеруча икән, олыгайгач бер туган кардәшләр кирәк булуы сиземләнә. Шул кадәр бергә һәм бердән булып үсүебезгә без әтиәниебезгә бурычлыдыр. Торып уйланам. Алар булмаса мин никадәр бәхетсез булыр идем соң дим. Бу дөрестән дә шулай. Алар икесе дә минем уң кулларым. Рәхмәт якыннарым шундый булуыгызга. Бәхетле гомерләрегезгә күзләребез генә тимәсен иде. Сез җаннарым бер генә дә карышмыйча булышам дип торасыз. Бер кайчан тик тормыйсыз сез. Һәр чак нидер күрәсез. Бары үз хезмәтегез белән гадел гомер көтәсез. Ирләр, бала-оныкларны сез бәхетле итәсез. Олы йөрәклесез кызлар, сабыр да әле үзегез. Үз башыгыз белән уйлыйсыз, акыллы һәр сүзегез. Алтыннарым каршы ала бик матур туган көнен. 60 ел элек әле дөньяга килгән көнен. Гаиләләре нык, балалары үлеп аларны ярата. Ирләре дә бәхетеннән бары шатлык тарата. Бәхет хөрмәткә төренеп, бик матур яшисез шул. Бәхетнең дә иң асылы сеңелләрем бары шул. Алда язсын каршыларга бик күп тагын бәйрәмнәр. Бездән кабул итеп алыгызчы, матур теләк бәйләмнәр. Җыр сайладык бүләккә без, ошар дип өметләнеп. Җырлап биеп бәйрәм итик, юбилей гайрәтләнеп. Хөрмәтле Гөлфия Рәхимҗановна һәм Әлфия Рәхимҗановна, юбилеегез котлы булсын, бәхетле булып, алда да гомер кичерегез. Bulutlarga tasma uristirli yaşın. Bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları. Tizel olmaz erinip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilise kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sifat yuvatsa da bulutlarını. Bulmaz indi elekgidey жылытқаны. Tuğan canlar tuğanlıklı yuğaltmasın. Tuğan barda yatlar kilip yuvatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilse kaygı tise tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.
Яшын хаман болытларны күзеләп йөри, болытларны рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт, туган җебен эзмәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк, шатлык килсә кайгы тисә туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара, сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга.